Алабугада борынгы булгар бабаларыбызның ислам динин рәсми кабул итүенең 1100 еллыгына әзерлек бара. Тарихи материалларны җыюга керешкәннәр. Издән Алабуганың Җамык мәчетендә ислам тарихына багышланган музей ачу күздә тотыла. Ул Идел буе Болгары дәүләтенең ислам динин рәсми кабул итүенең 1100 еллыгына багышлана. Мондый музей булдыру фикере күптән бар иде. Хәзер аны тормышка ашырырга вакыт җитте дип сөйли Алабуга районы имам-мөхтәсибе Халим хәзрәт Шәмсетдинов. Какие у нас были мечети в нашем районе, какие медресе, как жили мусульмане, татары. İslam Tarixi Muzeyində nindi məşidlər, mədrəsələr bulunduğu turunda məlumatlar, tarixi eksponatlar bulacaq. Tatar halkında ütkənlərdən başqa kiləcək yox degən гыйбәрә бар. Biz də üz tariximizni birgə tiyişmiz. Алабугада яшәүче дин кардәшләребезнең Җамык мәчетенә үзләрендә сакланган тарихи экспонатларны яки аларның күчерелмәләрен тапшыруларын сорыйлар. Булар борынгы китаплар, фоторәсемнәр, хатлар, шамаилләр, мөселман киемнәре булырга мөмкин. Музей будет находиться в фойе соборной мечети. Как раз вот у нас есть длинная стена. Вот во всей длине здесь будет музей. Музей Җамык мәчете фойесында урнаша. Бездә музей тыюлык проекты бар. Туристлар борынгы бабаларыбызның ничек яшәвен, дини омтылышларын, гыйлемнәре турында белә ала. Тарихи экспонатлар җыю 1 апрельгә кадәр дәвам итә. Тарихи ядкәрләрне бергәләп саклыйк. Алия Галиуллина, Гөлназ Гайни, Татарстан яңалыклары, Алабуга.